Тинчурин театрында Умай феминистик лабораториясының 3-ші очрашуы узды. Очрашуда безнең хәбәрчебездә булып кайтты. Тинчурин театрында консерватория белән берлектә опера лабораториясе башланып китте. Лабораторияның максаты татар телендә 3 камера операсы булдыру. Беренче лабораторияны борынгы төрки халыклар данлаган хатын-кызы рухын гәүдәләндерүче Умай исеме бирелгән. Бу лаборатория татар хатын-кызының мәгарифкә, тарихи үзгәрешләргә һәм бүгенге көнне кабул итү тәэсиренә багышланган. Элегрәк менә әгәр алсак, ана сүзе гаиләдә дә актык сүз булган дип әйтәм инде. Юлга чыкканда да ата-ана ризалыгын алмыйча юлга чыкмаган кешеләр. Хәзерге хәлне аналарга булган хөрмәтнең шулай кимүен, бу бик каты борчый торган хәл. Бик каты дулкынландыра да ул һәм аның ахыры нәрсә булып бетәр икән дип тә борчылабыз. Шуннан менә әйттем бит, аналар белән бергә гыйлем мәгърифәткә хөрмәт бер тигез бара. Чөнки безнең акыллы ирләребез әйткәннәр, надан аналар җүнле бала тәрбияли алмый дип. Бу темаларны хатын-кызлар үзләре ачып бирергә тиеш. Шуңа да лабораторияда хатын-кызлар гына катнаша ала. Сәхнәгә әсәрләрне Туфан Имаметдиновның режиссерлар лабораториясендә катнашчылар куяр дип көтелә. Премьералар апрель аенда Тинчурин театры сәхнәсендә узачак. Бу проект Тинчурин театрында башлана һәм мин үзем бик шат, чөнки бу театр ул элеккедән дә менә шулай музыкаль традиция белән бәйләнгән иде һәм яңадан шулай менә бу традиция күтәртелә дип уйлыйм. Һәм без бит иҗат кешеләре безгә көч бирә, шундый аралашу, яңа кешеләр белән танышу. Үзем бик өметләнеп калам. Шулай яңа заманча, милли дә заманча әсәрләр булыр дип. Татар мәдәниятында хатын-кызның роле бик зур, әмма без бу турыда белеп бетермибез. Ә бит татарлыкның мәдәни коды ана аша тапшырыла. Бездә ана сөте белән ана теле дип әйтәләр. Һәм лабораториядә тема сайлаганда да башка берничә темалар арасыннан нәкъ хатын-кыз темасы алынган. Искәндәр Гыймалдинов, Никита Граханцев, Татарстан яулыклары.